Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа уку елына бүләк Шолда капиталь ремонттан соң балалар сәнгать мәктәбе ачылды. Шолалар яна алдынгылар рәтендә шәһәр мэры Наил Мәхдиев Батырлар Татарстан геройлары республика программасы финалистлары белән очрашты. Яңа уку елына бүләк Шолда капиталь ремонттан соң балалар сәнгать мәктәбе ачылды. Тантаналы ачылышта шәһәр мэры Наил Мәхдиев та катнашты. Исегезгә төшерәм, мәктәпкә 48 ел ремонт ясалмаган, нинди эшләр башкарылганын алдагы минутларда сөйләрбез. У нас сегодня классный час, посвященный татарскому композитору Салиху Сайдашеву. Бу балалар сәнгать мәктәбе эшләгән чорда беренче капиталь ремонт төзелешләре февральдә башланды. Ремонт 3нче каттан башланды. Чыгарылыш имтиханнарын тапшыру чорына эшләре вакытлыча туктатылды. Һәм менә ниһаять тантаналы ачылыш. Я не сомневаюсь, что школа искусств и дальше будет писать свою историю очень достойно и красиво. Потому что здесь все позволяет для наших детей развиваться многогранно, разносторонне и культурно. Төзүчеләр педагогларның теләкләрен исәпкә алган, сәхнә майданы зурайтылган, хәзер анда хореография коллективларының тулы составлары иркен чыгыш ясый алачак. Тагын бер яңалык тамбурлы җиһазландырылган керү зонасы. Элек ул булмаган, бу кышкы чорда уңайсызлыклар тудырган. Спасибо строителям за входную зону. Бию сәнгать теориясы һәм рәсем ясау кабинетлары шәһәрнең баш архитекторы Мәликә Шамсиева һәм мәктәп укытучылары тарафыннан эшләнгән тематик рәсемнәр белән бизәлгән. Художникам, строителям спасибо. Мәктәптә музыка, сәнгать һәм хореография бүлекләренең 11 юнәлеше буенча 550 бала укый. Наил Мәхдиев ассызыклаганча, мондый уңайлы һәм заманча шартларда балаларның талантлары тагы да ачылачак. Слава благодарности нашим строителям. Марсель Заевич Мингалимов, депутат Государственного совета Республики Татарстан, известный в городе строитель, сделал все, чтобы это здание приобрело современный вид, радовало бы и педагогов, и воспитанников. Всем вам, друзья мои, я хотел бы пожелать новых творческих успехов. Пусть все сложится, успехов, удачи и новых побед. Мәгариф өлкәсе объектларын капиталь ремонтлау һәм төзү яшь гражданнар өчен шартлар тудыру, яшьләр һәм балалар милли проекты максатларының берсе булып тора. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 23 мәктәптә укулар 2 сменада дәвам итә. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов хәбәр итте. Шулай ук спикер соңгы 10 елда Ярчалыда 11 мәгариф учреждениесе төзелүен искәртте. Сыйныфларга керү процессы 5 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итүгә 5 ел эчендә 880 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов белдерде. Безопасность детей – основная задача, которая стоит перед образовательным учреждением. Во всех образовательных учреждениях обеспечен охранно-пропускной режим, физическая охрана ЧОПы, тревожной кнопкой. Обеспечен наличие технических средств обучения – это металлоискатели, системы сигнализации, новые ограждения. Шулы мэры Наил Мәхдиев шулай ук балаларның куркынычсызлык мәсьәләләрен игътибарсыз калдырмады. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, мәктәпләр һәм балалар бакчалары үтеп йөри торган ишек аллары түгел. Нормальный, добрый, добротный хозяин никогда свой дом не будет превращать в проходной двор или квартиру. Так, да? Но может кто-нибудь у вас, вы себе позволить, чтобы в ваш дом, в вашу квартиру зашли люди, которых вы не знаете? А школа чем отличается от этого? Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, ата-аналар мәктәп җитәкчелеге билгеләнгән урынга кадәр үтә алырга тиеш. Мэр үз хезмәттәшләренә хокук саклау органнары белән бергә тикшерү уздырырга кушты. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Шоломырыно Илмагдыев Батырлар Татарстан геройлары республика программасы финалистлары белән очрашты. Махсус хәрби операцияда катнашкан 1600-дән артык кешедән гаризалар килгән. Алар арасында ветераннар да, гамәлдәге сугышчылар да бар. 90 ватанны саклаучы җиңүче булды. Алар арасында чолылар да бар. Алар кемнәр һәм программа нәрсәгә юнәлдерелгән? Бу сорауларга җавапларны алдагы материалда яңгыратырбыз. Тимур Нусратов, Рустам Имамеддинов һәм Алексей Антоновны махсус хәрби операцияда катнашучы булу гына берләштерми. Алар шулай ук батырлар, Татарстан геройлары республика программасы финалистлары. Ир-атлар конкурсына уңышлы үттеләр. Бер урынга 17 кандидат. Очень хорошая программа, позволяет развиваться таким участникам СВО в дальнейшем. И я думаю, мы внесем большой вклад в развитие нашей республики, в развитие нашего города. Батырлар Татарстан геройлары вакыты Россия проектының аналогы. СВОда катнашучылар хакимият органнарында һәм дәүләт компанияләрендә урын ала алачак. Финалистлар өчен укыту программасы 4 модульдән торачак. Сейчас заканчивается у нас первый модуль обучением с выездом в Ладожский район. Там мы будем с руководством и с опытными наставниками института проводить занятия, как очные, заочные, с выездом, различные мероприятия. Батырлар Татарстан геройлары республика программасында 90 кеше җиңүче булды. Аларның 45-е СВО катнашучылары, хәрби хәрәкәтләр ветераннары да шунда ук сонда. Һәркемгә остаз хакимият органы җитәкчесе беркетеләчәк, ул үз тәҗрибәсе белән уртаклашачак. Есть возможности поделиться нашим опытом работы муниципалитета полумиллионного города, промышленного города, рассказать, показать, чем живет город Набережные Челны, какие вопросы мы решаем. Тимур Нусратов үзе өчен яшьләрне патриотик тәрбияләү һәм сугыш хәрәкәтләре ветераннарына ярдәм итү юнәлешен сайлаган. У меня цель была это помогать на самом деле ребятам, таким же как я, которые возвращаются. И, конечно, по возможности помогать семьям. Ну, то есть это очень большой обхват. Финалистларны укыту 2026 елның 30 гыйнварына кадәр барачак. Шуннан соң аларга үз проектларын якларга туры киләчәк. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Гуляй ярмарка. В магазинах Победа. Стиральный порошок «Автомат» 9 килограмм 599,90. Туалетная бумага «Альфио» 24 рулона 295,90. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52,27.